Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Тукай районында Башкарма комитетінің яңа җитәкчесен сайладылар, депутатлар көмешін тавыш бирде. Салкыннар булса, бузда булыр. Шолда ишек алды, хоккей шугалакларын әзерләү дәвам итә. Бүгін Тукай районында Башкарма комитетінің яңа җитәкчесен сайладылар. Чираттагы сессияда депутатлар бер тавыштан Камил Нәҗмиев өчен тавыш бирделәр. Исегезгә төшерәбез, элегрәк ул вазифаларын башкаручы статусында эшләгән. Кайбер процедураларның үтәгәннән соң түрә районны җитәкләргә мөмкин дип көтелә. Салкыннар булса, бузда булыр. Шолда ишек алды, хоккей шугалакларын әзерләү бара быел. Алар гадәттәгедән соңрак старт алды. Барысы да шугалакларны әзерләү өчен һава шартларының уңайсыз һәм тотрыксыз булуы аркасында. Озак вакыт җылы һава торышы сакланды, карда булмады. Виктор Ливанов инде 46 ел шугалаклар булдыру белән шөгыльләнә. Шуңа күрә ул бозны мөмкин кадәр шома, тигез һәм көзгедәй итүнең бөтен серләрен белә. Хәтта уңайсыз һава шартларында остага үз эшен яхшы башкарга комачауламаган. Юка катлам артыннан катлам, барлыгы алар 15тән артык. Виктор Ливанов ишек алды хоккей тартмасының бөтен майданчыгында боз катламнары ясый. Мондый технологияны быелгы кебек кар булмаса кулланалар. Раньше заливали мы на снег, притоптанный, очень сильно притоптанный. Через пластмассовую лопату привязали шанг, и мы его пропитали. Снег пропитали, а потом уже начинали тонкими слоями. И за 2 дня мы заливали, что мы уже заниматься начали на 3-й день. Шолда барлыгы 14 ишек алды хоккей тартмасы бар, ләкин аларның берсе дә әлегә әзер түгел. Боз салу эшләре дәвам итә. Шуңа да карамастан тимер аякта шуарга яратучылар аларның 4-сендә инде шуа. Сүз уңаеннан шугалакларда өслек 4 төрле. Это бетонное, земляное, полимерное и резиновое. То есть здесь от планировки, там где земля, проходит по-разному. То есть там, где земля, нужно дождаться, чтобы немножко земля подморозила, чтобы вода не уходила в землю. После этого уже начать полноценную заливку. Там, где асфальтированная площадка, там уже, можно сказать, уже приступает, уже не дожидаясь сильных морозов. Боз катламын җыю процессы берничә көнгә сузылырга мөмкин. Инде декабрь азагында кышкы сезонның традицион ачылышы булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Ишек алды шугалакларын булдыруда дәвам итә. Әмма тренерлар кортларның хоккей белән шөгыльләнү өчен каралган булуын искә төшерә. Әлегә булган һәркем тренировкалар, уеннар узмаса һәм кар җыю эшләре алып барылмаса шуа алачак. Яңа шәһәрнең 11-нче һәм 17-нче комплексларында тимер аякта шуарга була. Моннан тыш Шолда ипподромда, Яр буе паркы майданында, Виктория спорт мәктәбе стадионында, Медеуда һәм 39-нчы мәктәп районында Мәләкәс аръягы торак комплексында һәм сәүдә үзәкләренең берсе янында шугалаклар булачак. Снег бы нужен для того, чтобы уже начинать заливать катки. Без снега это невозможно. Поэтому в данном случае эту работу необходимо активизировать с тем, чтобы то, что наметили, было в ближайшее время выполнено. Шоңгычылар турында да онытмыйлар, алар өчен шулай ук трассалар әзерләнәчәк, кирәк булганда шоңгыны арендага да алырга мөмкин. Для любителей лыжного спорта будут работать освещенные лыжные трассы, парки прибрежные на 1, 2, 3 и 5 километров и парки культуры и отдыха в поселке ГЭС на 2 километра. В районе лыжных трасс организованы пункты проката. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яңа елга кадәр сынаулы көннәр калып бара, бәйрәм ыгы-зыгысы башлана, бүләкләр һәм әлбәттә азык-төлек сайлау. Нәрсә әзерләргә? Күп кенә хуҗабикәләр шундый сорау алдында кала. Мәсәлән, ерак көнчыгышның затлы диңгез ризыклары белән сыйланасыгыз килсә, Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе ярдәмгә килә. Грин сәүдә үзәге 1-нче кат, Кыру автозавод проспекты ягыннан. Рус кухнясының байлыгы инжесе сусыл кызыл уылдык. Табиблар фикеренчә, уылдык кан басымын нормада тота, тире регенерациясына һәм яшерүгә ярдәм итә. Зур булмаган күләмдә уылдыкны даими куллану сөяк тукымасының торышын яхшырта. Бүлгән яшьтәге кешеләр өчен бигрәк тә мөһим. Я всегда беру икру для здоровья, для витаминов.
беру чавычу, то же самое. Все вкусно, все замечательно, все нравится. Моннан тыш бирдә бәйрәм өстәленә балыкның зур ассортименты тәкъдим ителә. Сөләйман балыгы кызыл балык сатып алучылар арасында аеруча популяр. Монда омега-3 тә организмга кирәк булган бөтен файдалы матдәләр дә бар. Һәм бу әле бөтен исемлектә түгел. В ассортименте также у нас есть замороженная продукция, королевский лосось, форель, семга. Очень большой выбор. Креветки, крабы. Шикарный ассортимент. Тәмле ризык яратучыларның күзләре йөгерә. Ярминкә ачылуга ук сатып алучылар чиратта түзелә. Когда приезжают, вот берем белорыбицу, нам нравится, королевский лосось. Больше вот чавычев любим. Вкусные, иначе мы не ходили бы. Обычно в магазине купили бы, а здесь камчатское. Пользуемся, любим. Потому что очень вкусно. Ну и полезности там же много для иммунитета. Я всегда беру чавычу. За раз, конечно, не съедим, храним в морозильне. Еракын чыгыр ризыкларының тәмен һәм файдасын Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары 14 декабрьгә кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта бәяли алачак. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Шумы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 9 по 14 декабря. ТЦ «Рин», первый этаж, остановка «Глобус».